Сәламлим сезне. Бу минем промо-ролигымның беренче өлеше. Мин монда клипларымның һәм чыгышларымның үзекләрен җыйдым. Мине телевизордан күрә алуыгызны һәм нинди җырлар җырлаганымны күрсәтергә телим. Мин татар телендә генә җырламыйм. Башка телләрдә һәм төрле жанрларда җырлый алам. Һәр вакыт өйрәнәм һәм экспериментировать итәм. Ә ни өчен бу промо-ролик? Мин бит әле бәйрәмнәр алып барам. Бу эшемне мин яратып башкарам һәм аны икенче өлешендә күрсәтәчәкмен. Чакырыгыз, позитив вакыйгаларның үзәгендә булырга телим. Нәфисә Наҗарова. Тормыш юлымда